Яңа ел бәйрәмнәрендә Казанга Мәскәүдән һәм Санкт-Петербургтан килүче поездлар саны артачак. Белгечләр фаразлавынча, туристлар безгә күпләп декабрь ахырында килергә тиеш. Әмма Россиянең башка төбәкләре үзләренә туристлар килүне тыйган вакытта Казанның һәм Татарстанның үз ишекләрен киңрәк ачуын белгечләр куркыныч түгел дип бәяли. У нас, в принципе, туристический поток ведь не прекращался. Туристлар агымы бездә булай да тукталмаган иде. Җәен дә, көзен дә килделәр. Шуңа вазгыять кискен генә начарланыр дип уйламыйбыз. Моңа Татарстанда коронавируска иммунитеты булган кешеләр саны артуда сәбәпче булырга мөмкин. Октябрьдә уздырылган соңгы тикшерү күрсәткәнчә, бүген республика халкының 45%-ында ковидка каршы антитенчекләр бар. Сейчас в декабре. Декабрь ахырында бу сан артыр дип уйлыйбыз. Иммунитет барлыкка килүгә сизелерлек тәэсир ясамаса да, үзелешен вакцинациядә кертер дип уйлыйлар. Бик көтелгән Спутник V препараты 1000 дозада кайтып җиткән. Сейчас поступило около 1000. Алар планга кертелгән 56 дәвалау учреждениеләренә таратылачак. Декабрь ахырында тагын 2700 доза көтелә. Бүген килгәннәрен Казанның 12 хастаханәсе һәм 17 район үзәк хастаханәләренә җибәргәннәр. Исегезгә төшерәбез, беренче партиясен табибларга гына кудаячаклар. Республикада ауручыларга ковидтан даруларны бушлай бирү эше дәвам итә. Отпуск препаратов осуществляется. Бүгенгә 11000 кеше бушлай препаратлар белән тәэмин ителгән. Алар коронавирус диагнозы расланган кешеләргә генә түгел, ОРВИ, вируслы пневмония һәм ковид билгеләре булганнарга да бирелә. Шулай булса да, безгә әледән-әле авырган килеш бушлай дару бирмәделәр дип мөрәҗәгать итүчеләр бар. Әмма белгечләр аңлатуынча, әлеге бушлай даруларның тискәре йогынтысы да зур. Шуңа төгәл диагноз куелмаган очракта табиб аларны язмаска да мөмкин. Бу бары тик кешенең сәламәтлеген саклау өчен генә диләр. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.